Республиканың күп милләтле халыклары бердәмлеге мәсьәләсенә зур игътибар биреп, 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Тулырак киләсе язмада. Илебезнең теләсә кайсы төбәгенең иминлеге, бөтен милләт һәм диннәр вәкилләренең дус һәм килешеп яшәве безнең алар арасында ни дәрәҗәдә элемтәләр урнаштыруыбыздан тора. Мондый мөмкинлекне халыклар дуслыгы йорты тудыра. Биредә эшләп килүче күп милләтле якшәмбе мәктәбедә Татарстанда яшәүче халыкларның телен, мәдәниятын саклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән. Иң мөһиме, төрле милләтләр монда бер мөхиткә туплана. Мы стараемся научить детей разговорной речи. Без беренче чиратта балаларны сөйләм теленә, укырга, язарга өйрәтәбез, алфавитны өйрәнәбез. Уеннар, җырлар, биюләр аша балаларны кызыксындыру җиңел. Төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Чуаш халкы җырларын өйрәнәбез. Безгә күптән түгел яңа китаплар бүләк иттеләр. Чуаш китап нәшриятына зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хочет вот их дети. Әтиәниләр балаларны бик теләп йөртәләр. Үз туган телләрендә камил сөйләшүләрен телиләр. Төркемгә төрле милләт балалары йөри. Монысы бик сөендерә. Бүген мәктәпләрдә тыгыз программа белән укыту бара. Өй эшләре дә шактый бирелә. Спорт, бию түгәрәкләренә дә йөриләр. Шуңа да карамастан, һәрбер милләт кешесе үзенең туган телен тирәнтен өйрәнүгә вакыт таба. Күп милләтле якшәмбе мәктәбе төрле милләт вәкилләренең мәдәни, рухи, белем бирү ихтыяҗларын һәм ихтыяҗларын канәгатьләндерү, иҗади үсеш өчен мөмкинчелекләр тудыру үзәге ди татар теле укытучысы Динә Мөхит. Сәлам, уку асбабы буенча барабыз һәм проект эшләрен үткәрәбез. Мәсәлән, бүген без Татарстан темасы буенча стен газета әзерләп куйдык балалар белән. Балалар дәресләргә бик теләп йөриләр. Татар балалары гына түгел, рус балалары да йөри. Әтиәниләре дә бик татар теле белән кызыксыналар. Жанны биреп эшләгән эш нәтиҗәләрсез булмый. 2 дистәдән артык эшләп килүче күп милләтле якшәмбе мәктәбен тәмамлап, инде үз балаларын йөртә торган буын үскән. Коллективны оештыргач, үземдә иҗат итәм алар өчен җырлар. Күбрәк гимннар, патриотика инде. Менә воскресная школага авторский җыр булып чыкты. Татарстан наш общий дом дигән җыр. Без төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Киләсе ел бит инде безнең туган тел елы. Шул уңайдан без үзебезнең репертуарыбызга туган тел дигән җырыбызны керттек. 3 телдә башкарабыз: татарча, русча, инглизчә инде. Менә хәзер инде шул җырны тәкъдим итәм балалар. Татар теле, Азербайҗан, әрмән, гарәп, грузин, мари теле, чуаш теле, төрек, удмурт теле, Кавказ халыклары биюләре, дөнья халыклары биюләре, вокал, мәдәният һәм гореф-гадәтләр. Шулар арасында һинд бүлеге дә үзенең әһәмиятле урынын алып тора. Наш коллектив «Сантош» был образован еще в 1989 году. Безнең төркем 1989 елда барлыкка килгән. Аның тарихы бик бай. Һинд телен, җырларын, биюләрен яратучы, кызыксынучыларны берләштерә. Төркемгә яшь кызлар, әниләр, апалар килә, яшь чикләве юк. Шулай ук бәйгеләрдә катнашабыз, җиңүләр яулыйбыз.
Мәктәптә төп игътибар балаларга юнәлтелгән, ә соңгы елларда күп кенә нәни укучыларыбыз әти-әниләре гаилә белән йөрү традициягә кереп киткән. Бу инде мәктәпнең тагын бер баскыч үргә менүе. Җитәкче өчен дә бу зур сөенеч. Царит такая атмосфера доброты. Үз туган телләреннән еракта яшәсәләр дә, барлык әти-әниләр телләрен саклауга омтыла. Һәм безнең мәктәп моңа бик зур ярдәм күрсәтә. Чөнки 19 милли оешма эшли. Димәк, 19 телне өйрәнү мөмкинлеге бар. Без моңа бик шатбыз. Бу ел безнең бәйрәм елы, чөнки Татарстанда телләрне саклау һәм халыклар бердәмлеге елы. Шуның өстенә әле мәктәбебезнең эшләп килүенә дә 25 ел. Мәктәбебезнең киләчәге озын булыр дип ышанам, чөнки туган тел һәр вакытта да мөһим, кадерле һәм якын булып кала. Гасырлар буена сакланып килгән гореф-гадәтләребезне түкми-чәчми, киләсе буынга җиткерү мөһим. Үзебезнең бердәмлегебезне, илебез, Россия Федерациясының күп милләтле икәнлеген, бу илдә менә дигән итеп яши, гореф-гадәтләрне, мәдәниятны саклый алуыбызны исбатлыйбыз. Алия Галиуллина, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары.